Яңын сөндерүчеләр иртәнге 4-тә бу урынга килеп җитә. Ярты сәгать эчендә бинадагы утны сүндерәләр. 58 кеше тар коридорлы корылманы саклап кала ала. Ләкин 5 кешенең гомере өзелә. Бүген иртәнге якта аларның үле гәүдәләрен генә алып чыктылар. Якыннары өчен бу хәл шок иде. Иртә белән без монда килдек, Казанга килдек, үзебезнең эш белән. Әнә Рашат Синемалаенда, аның туганы килеп чыкты берсе үлгән. И Сәлимнең кеше Илшат, аны узган итте Рашатка. Шулай, абый белән не кеше үлде. Там погибли ваши коллеги, да, насколько я знаю? Все 5, что ли? Все 5 охранники? Да, один начальник охраны. А здесь по сколько человек вы ночью работали? Сначала 3, потом 5. Үле гәүдәләрне икенче катта керү юлыннан иң читтә коридор ахырында булган бүлмәләрдә табалар. Монда оешманың эшчеләре яши торган булган. Шунысын да әйтергә кирәк, бина янгын турында кисәтә торган җиһазлар белән урнаштырылмаган була. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы җитәкчелеге эшкә кереп бинаны күргәч, монда исән калу мөмкинлеге юк дәрәҗәсендә дип бәяләй. Люди, которые находились в здании, своевременно не были оповещены о пожаре, а уже при развившемся пожаре. Бинада калган кешеләр янгын турында вакытында белмәгән. Янгын көчәйгәч аларның бүлмәдән чыгу мөмкинлеге булмаган. Тәрәзәне дә ача алмаганнар, чөнки ул рәшәткә белән капланган. Бинаның эчке ягы панель пластик белән тышланган, шуңа янгын тиз арада бу җирне чылгап алган дип фаразлыйлар. Фаҗига урынына иртән үк Татарстан прокуроры Илдус Нафыйков килде. Глава надзорного ведомства дал поручение. Татарстан прокуроры янгынның сәбәпләрен билгеләү, кешеләрнең үлемен тикшерү бурычын Казан прокурорына йөкләде. Шулай ук милек хуҗасын бинада янгынга каршы куркынычсызлык чаралары үтәлешен тикшерәчәк. Бу йорт элек Казан вертолет заводына караган. Бер ай элек аны Спектр подряд ширкәте сатып ала. Монда торак йортлар төзергә җыенганнар. Бинаның хуҗалары белдергәнчә, аны саклау эше шәхси оешмага йөкләнгән була. Килешү шартларында язылганча саклык оешмасы үз хезмәтен тәүлек буе күрсәтә. Объектта янгын куркынычсызлыгын тәэмин итүдә ЧО АБ җәмгыяте вазифасына карый. Үлгән 5 кеше дә ЧО АБ агентство безопасности шәхси сак хезмәтендә эшләгән дигән мәгълүмат бар. Без алар белән бүген элемтәгә чыга алмадык. Әлеге фаҗига буенча тикшерү комитеты җинаять эше ачты. По предварительным данным, причиной пожара стала неисправность электропроводки. Якынча мәгълүматлар буенча янгын электр үткәргечләренең төзек булмавыннан чыккан. Бина эчтән пластик панель белән тышланган, шуңа бик каты төтен була. Хәзер экспертиза билгеләү мәсьәләсе хәл ителә, тикшерү дәвам итә. Янгын чыккан бина тарихи әһәмияткә ия. Аның пожардан соң нинди хәлгә килүен бүген мәдәни мирас объектларын саклау буенча комитет белгечләре дә тикшергән. Без бинаны барып карадык, тикшердек. Бинаның эчке өлешенә генә зыян килгән, тышкы өлеше түбәсе төзек. Әлеге бина узган гасырның 30нчы елларында торак йорт булган, ул һәйкәл буларак теркәлмәсә дә шәһәрнең тарихи йөзен формалаштыручы бина буларак саклана. Монда килеп чыккан фаҗиганың төп сәбәбен тикшерүчеләр ачыкларга тиеш. Айза Шаймарданов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.